Алтын күбәләк үз иясен тапты. Күңел радиосы татар мәдәнияте үсешенә зур өлеш кертүчеләргә икенче ел рәттән махсус бүләген алтын күбәләген тапшыра. Былтыр ул Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиевага бүләк ителгән иде. Быел исә ювелир кибетеннән махсус заказ белән ясатылган бүләккә шагыйрә Әлфия Сиддикова ия булды. Кичә генә шагыйрәбез Язучылар берлеге әгъзасы үзенең 55 яшьлек юбилеен да билгеләп үтте. Гомер бәйрәменә багышланган кичәдә хәбәрчебез Гүзәл Шихапова да булып кайтты. Әлфия Сиддикованың юбилей кичәсендә башкарылган җыр көйләре, аның сүзләренә салынган, сәхнәдә яңгыраган шигырьләрне шәһәрдәшләр күптән яратып өлгерде. Әлфия Сиддикова исеме безнең шәһәрдәшләребез өчен бик тә якын һәм дә таныш диясе килә. Чөнки ул әдәби мәйданга 75нче елларда үкерә. Әлфия бәхетле шагыйрә ул. Үз вакытында ул Кадир Аби Сибгатуллинның да, Мөдәррис Агилямовның да, Эдуард Касыймовның да фатихаларын алган шагыйрә. Иң беренче Ләйсән түгәрәгенә җыри башлагачтан аның киңәшләре миңа бик нык ярдәм иттеләр. Һаман да әле мин менә кирәк чагында аның китапларын алып, үземә җуаныч табам һәрвакыт. Башкаларга да шулай тәэсир итәдер дип уйлыйм аның шигырьләрен. Аның шигырьләре бик тирән мәгънәле, күңелгә шулчаклы үтеп керә торган. 20-гә якын китап авторы үзенең иҗатын халыктан башка күз алдына китерә алмый, шигырьләрен халык белән уртак җимеш дип саный. Туган ягыма рәхмәтле. Туган як рухландыра, илһамландыра, Аллага шөкер. Һәм инде чынлап та мәхәббәт. Ул инде туган илгә дә мәхәббәт, шулай кешеләргә дә мәхәббәт, дөньяга да мәхәббәт. Мин үземне күңелдә таптым дию билә. Радиода эшләгән вакытта язучының яңа әсәрләрен иң беренче булып күңелне тыңлаучылар ишетә. Ул иҗат иткән котлаулар әле бүген дә радио аша тыңлаучылар өчен бүләк булып ирешә. Нәкъ күңелдә эшләү дәвамында аны бер артламатурына китаплардан ятыра. Һәм әлбәттә инде күңел радиосына кергән өлешне бәяләп бетергесез нәкъ ул күңелдә эшләгәндә безнең әдипләребезгә, шагыйрьләргә, язучыларга багышланган бик матур тапшырулар циклы дөнья күрә. Быел менә 2012 елда әлеге бүләккә без Әлфия Сиддикованы лаек дип таптык. Әлеге күбәләкне ювелир кибетләреннән табуы кыен, шуңа да күңел радиосына махсус заказ белән ясата. Киләсе елга бу бүләк кемгә тапшырылачак, редакция хезмәткәрләре хәл итәчәк. Шунысы игътибарга лаек. Алтын күбәләк бары тик дөрестән дә лаеклы кешеләргә генә тапшырыла. Гүзәл Шихапова, Настя Бирбаев, яңалыклар.